Жырчы Жекәү, Яков Емельянов, саннау. Эй балалар, сезгә әйтәм, карт кешене саннагыз, карт кешенең габрәтен һәрберегез аңлагыз. Аңлагыз картның габрәтен, үгетен җалан тыңлагыз. Карт кадере калырлык эш һичбер чакта кылмагыз. Кылмагыз сез жаман эшне, картның үгетен тутыгыз. Акыллы картның сүзләрен һәрберсен отыгыз. Отыгыз аның сүзләрен, үгетен кабул алыгыз. Карт кешене күрү белән бүрегегезне салыгыз. Салыгыз бүрегегезне карт алдында, аның күңелен алыгыз. Карт узганда аяк турып, сыгылып, башырып калыгыз. Калыгыз сыгылып, башырып, йөзенә ягымны карагыз. Картка саннау кылсагыз, сезне дә саннар балагыз. Картны, улыны саннаучы соңгы көндә сөенер. Картны, улыны саннамаган гомере буенча көенер.